Төмен шәһәрендә татар теле һәм әдәбияты буенча олимпиада үткәрелде. Традицияга әверелгән интеллектуаль ярышта төбәкнең 20 мәктәбеннән 66 укучы катнашты. Аларның саны күпкә артык булырга мөмкин ди оештыручылар, чөнки татар теле һәм әдәбияты өлкәнең 49 мәктәбендә укытыла. Телне 3000ннән артык бала өйрәнә. Олимпиада баланың белем дәрәҗәсенең генә түгел, укытучыларның эш нәтиҗәсенең күрсәткече дә. Төмәннән үз хәбәрчеләребез. Төмән өлкәсен бөтен Россия татар теле һәм әдәбияты буенча олимпиадада 66 укучы яклады. Балаларның сөйләшү, язма осталыгын, грамматика, әдәби әсәрләр турында белемнәрен тикшерделәр. Ирина Әхәтова биремнәрне иң беренче башкарды. Biz изучаем татар телен 2 тапкыр атнасына. Мин уйлаем, что ул достаточно, чтобы я сказала олимпиаданы, поэтому мин написала. Ястым. Өйдә без родительләр белән сөйләшәбез татар телендә. Олимпиадада 20 мәктәп укучысы катнашты. Төмән дәүләт университетының профессоры Ханиса Алишинаны тагын татар теле укытыла торган 29 мәктәпнең катнашмавы борчыды. Татар телен белгән кеше башка төрки телләрдә иркен сөйләшә, иркен аңлый. Армияда хезмәт иткән егетләребез, алар башкорт телендә, казак телендә, үзбәк телендә, төркмән телендә аңлыйлар һәм сөйләшә алалар. Әйе, Төмән дәүләт университетында татар теле һәм әдәбияты кафедрасы ябылганчы, ул юнәлешне җитәкләгән һәм төбәктә милли мәгариф өчен кадрлар әзерләгән Ханиса Алишинаның үз укучыларына сораулары байтак. Балалар олимпиада биремнәрен үтәгән арада укытучылар тәҗрибә туплый. Бер караганда олимпиада укучылар өчен белем, аларның укытучыларына бәя бит. Как сказать, душа, сердце, потому что мы служим своему народу. Төмән өлкәсендә татар телен һәм әдәбиятын 3200 укучы өйрәнә. 4000ннән артык бала татар мәдәниятенә багышланган түгәрәкләргә йөри. Тик бу белем җитми. Татар телендә аралашу гаиләдә дә булырга тиеш ди укытучылар. Балаларга һәм ата-аналарга теләр идем күбрәк өйләрендә татар телендә сөйләшеп, татарча әңгәмәләр алып, китаплар укып, үзебезнең Яңарыш газетасын яздырып, аның белән әңгәмә алып эшләргә. Юрма татар авылында татар теле дәресләренә 109 бала йөри. Интернет, мультимедия, яңа китаплар, яхшы белем алу өчен бөтен уңайлыклар булдырылган. Тик авылда туган телдә сөйләшү барыбер кими. Милли мәгарифкә балалар бакчаларыннан әзерләргә кирәк ди укытучылар. Безнең укытучыларга зур исемнәр бирсеннәр иде, мактаулы исемнәр, ат казанган укытучылар булсыннар иде безнең укытучыларыбыз. Ни өчен дисәң, алар күп еллардан бирле тырышып татар телен һәм татар әдәбиятын укыталар. Бу минемчә ул гражданлык подвиг дип әйтер идем. Зур бәя бирәм мин безнең укытучыларга. Һәм укучыларга да рәхмәт әйтергә кирәк. Тырышып өйрәнәләр. Әлегә бу мәсьәләдә Шаян ТВ каналы зур ярдәмче. Интернет булганда әлбәттә. Әмир Гарифов әлегә балалар бакчасына йөрми. Әтисе белән бергә татар телен өйрәнә. Шаян ТВ каналыннан мультфильмнар, кызыклы тапшыруларны бергә карыйлар. Чын, бу канал баласына караганда әтисен ныграк та кызыксындыра. Әтаир Гарифов үзе туган телен түләүле курсларда өйрәнә икән. Периодически мы смотрим этот канал, но он интересен тем, что там в легкой, доступной форме можно изучить язык. Да, все понятно, мультфильмы, да, которые нравятся детям, которые нравятся и взрослым тоже, да, и это легко доступно и понятно. Киләчәктә Әмир Гарифов туган тел буенча олимпиадада катнаша икән, димәк, ул әтисе тырышлыгы белән булачак. Чөнки авылларда татар этно-мәдәни компонентлы мәктәпләр һәм балалар бакчалары юк. Шәһәрләрдә хәл башкачарак. Төмәндә татар теле укытыла торган бер Тубыл шәһәрендә 3 мәктәп бар. Татар теле һәм әдәбияты буенча төбәкара олимпиада җиңүчеләре Төмән өлкәсен Казанда узган бөтен Россия турында яклаячаклар. Узган елны 15 бала катнашты. Алар барысы да призлы урыннарны яулаган. Ләйсәнә Сыдырдинова, София Хайруллина, татарлар, Төмән өлкәсе.